12 ноябрь көне Зәйдә зурлап уңыш бәйрәме билгеләп үтелде. Районыбызда хезмәт кешесенә игътибар арта бара. Авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләрне, эшкәртү сәнәгате предприятие эше хезмәткәрләрен бергә җыеп хөрмәтләү матур көтеп алынучы традициягә әйләнде. Бәйрәмдә энергетик мәдәният сарае фойесында Зәй аграрийлары җитештергән продукциядән күргәзмә урын алган иде. Беренче булып бәйрәм кунаклары алдында район башлыгы Разиф Кәримов чыгыш ясады. Ул авыл хуҗалыгының төрле тармакларында ирешелгән уңышларга тукталып, игенчеләргә, терлекчеләргә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Безнең белән бергә алга таба да югары сыйфатлы продукция җитештерү өчен кулдан килгән барысын да эшләрбез дип, менә барлык җегетләр исеменнән ышандырып калам. Барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Сезгә ныклы сәламәтлек, бәхет, гаиләләрегезгә иминлек телим. Бәйрәм белән кадерле дуслар. Хайруллин Фаниль Фатыхович, водитель общества с ограниченной ответственностью, агрофирма «Зай». Сәхнәгә бер артлы хезмәт алдынгылары күтәрелде. Алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә республика һәм район дәрәҗәсендәге рәхмәт хатлары тапшырылды. Котлау сүзләре белән Шелтәр компаниясе Ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Илшат Фәрдиев та мөрәҗәгать итте. Әзәлиләр, шушы рәвештә карамастан, үзенең алдынгылары буенча үзенең позицияләрен белә. Рәхмәт сезгә менән дә утырган механизаторлар, терлекчеләр, җитәкчеләр. Без инде сез белән күп еллар бергә матур итеп эшлибез. Җәйнең шактый коры килүенә карамастан, быел район шикәр чөгендерү үстерүдә яхшы күрсәткечкә иреште. Моның нигезендә иң беренче чиратта кеше факторы, алдынгы технологияләр кертү һәм аларны төгәл үтәү ята. Быел да Зәй районы алдынгы рәтләрдә азык-төлек буенча да, зерновой урожайностьлар буенча да, шуңа күрә уңышлары да әйбәт, кышларны да әйбәт кышлап, халыкны ипиле, сөтле, итле итәргә мөмкинчелекләре бар Зәйләрнең. Хезмәт алдынгылары слетында котлау чыгышлары, концерт номерлары белән үрелеп барды. Татарстанның атказанган артисты Вил Усманов, Татарстан бию ансамбле, энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре чыгышы бәйрәм чарасына үзенчәлек өстәде. Район аграрийлары зур сәхнәләрдә хөрмәтләнеп, еллык эшкә стимул алды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.